день, уважаемые гости. Туған телдер байрамынан бөтегіделер байлар құтларға рөхсәт. Бүгінгі сара бізге бигерәк та акчаны, біз бында үдебезде ныгырак та асып каранык, төрле язучылар менен таныштык. Біз күбрәк билдик бүген. Шайхзада Бабич тың «Күзіңді ас егет» деген шигырды һөйләгән. Мин үземнең районымдагы язучының Әмир Мұратовтың «Заманат» дигән шигырын һөйләнәм. Бұл шигырда ошо хәзерге вакыттың иң асык проблемалары әйтелә. Бүгінгі сара турасында югары кемелдә үтте дип әйтә алам. Бұл сарала біз бүген тәүге беренче тапкыр катнашабыз һәм мин шул тиклем горурлык менән кайтам үзебезнең укучыларыбыз өчен, чөнки уларның бөтәһе лә урын алды. 9 укучы алып килдек без райондан, 7-үһе үзебезнең гимназиянан һәм 2-үһе берәүһе Матрай, берәүһе Яманхат авылы укучылары. Бөтәһе лә райондың бәһен күтәреп, улар район өчен горурлык менән бүген мин бул нидән кисәнән балалар менән куанып, шатланып кайтабыз. Чөнки бөтәбез дә бүген мактау кагылдары алдык. Лайыклы мактау кагылдары, чөнки Айтуган Айткулов беренче орында алды. 9-сы, 8-сы, 9-сы класстар арасынан шулай Тусалина Янбике, Махмутова Гүлнәзирә, Алгышаева Фиделия, Тукумбетова Азалия, Гончарина Регина, Сахаутдинова Руслана бәлекәй генә 5-нче класс балаһы ла бөтәһе улар урын алып кайталар. Мин шуңа бик шатмын. Рәхмәт Стәрлетамак филиалына һәм һезгә киләсәктә иҗади уңышлар, акыллы студентлар теләйем һәм укытучыларга шулай ук бөтәбезгә лә һаулык, иминлек булсын. Рәхмәт сезгә.